Каптыла Тукай, бишара куян. Эй, куян, куркак куя, йомшак куя. Нанасың нинди хәсрәт кайгыда. Эй, җаным, сөяш бала, шул белмисең. Тышты зур хәсрәт, ничек моңланмыйсың. Без икәү куянәнкә куя. Яшь куянчыклар яна бездән туган. Барчабыз бер гаилә булган иде, күп заман шатлык белән торган идек. Яшь балаларны ашап китте бүре, бик усаеткычтыр муркыргыры. Күптә үтми куйды дөнья әнкәсе, тулды күңелем, ничек итеп әйтәсең? Килде дә бер язы авчет белән, атты үлтерде аны мылтык белән. Шул вакыттан бирле аш булмый яшәм, моңнан ялкыз башым, агзам яшәм.